Иртәгә 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне. Республикабызда 173 милләт вәкиле дус, тату яши. Һәр милләт кешесенә үз гореф-гадәтләрен саклап яшәп өчен Татарстан зур мөмкинлекләр бирә. 4 ноябрьгә багышланган бәйрәм чаралары башкалабызда инде башланды. 3 көн дәвамында Казан халкын кунакларына төрле кызыклы чаралар көтә. Алар белән таныштыру өчен сүзне Гөлназ Ибрахимовага бирәм. Хәерле иртә, Гөлназ. Хәерле иртә, Чулпан. Шәһәр музейлары Казанлыларны Татарстан халыкларына багышланган күргәзмә һәм әдәби кичәләргә чакыра. Казан мәдәният йортларында 2 ноябрьдән 7 ноябрьгә кадәр концерт программалары, сынлы сәнгать буенча мастер-класслар, халыклар бердәмлеге көненә багышланган рәсем күргәзмәләре үтә. Әйтик, бүген 3 ноябрьдә Залесный мәдәният үзәгендә без бердәм концерт программасы, Тимер юлчылар мәдәният сараенда Туган җир патриотик концерты, Татарстан халыклары дуслыгы йортында Татарстан халыклары ассамблеясы советының киңәйтелгән утырышы узачак. Шулай ук ассамблеяның 30 еллык эшчәнлегенә багышланган фото күргәзмә ачыла. Иртәгә 4 ноябрьдә Сәйит Галиев исемендәге мәдәният йортында гасырлар кайтавазы заманнарның тере бәйләнеше театральләштерелгән программасы була. Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәгендә безнең йортыбыз Татарстан Республика этно-мәдәни фестивале лауреатларын һәм Россия халыкларының милли бәйрәмнәре Бөтен Россия фото конкурсы җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы, этно-мәдәни Татарстан фото күргәзмәсе, зур этнографик диктант агарту акциясе булачак. Татарстан Республикасы Конституциясе көне уңаеннан Татарстан дәүләтчелеге музее Татарстан Конституциясенең һәм суверенитетын кабул итү тарихына һәм республиканың төп дәүләт символларына багышланган документлар, фото һәм видео материаллар белән танышырга чакыра. Бергә булыйк, бердәм булыйк дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Менә шулар иде, Чулпан. Рәхмәт, Гөлназ.